78 хуҗалыклы үрнәк авылының нәкъ менә түбән ышында урнашкан 3 йорт зыян күрә. Талия Кәримова сүзләренә караганда, су бәрәңге базларына, идән асларына төшә. Кар аз күренсә дә, инде алар яшәгән йортның ишек алдына су җәелгән. Шуңа да туганнары, күршеләре белән йорт янында су агарга елгачыклар казып куйганнар. Үткән ел булай эшләгәч нәтиҗәсе булган. Менә хәзер 2 көн арасында карлар эреп, ишек алларга, киртәләргә сулар килеп төште инде. Хәзер шушы иләр базларга төшмәсен диеп, шушы чараларны күрергә тырышабыз инде, җылгаларны ачабыз, әзерләнәбез. Киекле авыл җирлеге елның елы язгы ташуга әзерлекне алдан алып бара. Күргәнебезчә, кырда кар катламы 1 метрдан артык. Зур су бу йортларга кырдан төшә, бакча артларына, урамга һәм Чирмешән елгасына коя. Су ташкыны кузгалганчы, авыл җирлеге башлыгы Рәис Ганиев елдагыча карны чистарттырырга ниятләгән. Бу эштә үз мәшгуль булып теркәлгән Наил Хәйбуллин үз трактор белән ярдәм итә. Бүгенге көндә безнең инде үрнәк авылыннан ярак кына түгел ГТС бар. Бу. Менә аңа юлларны ачып, чистартып куйдык инде. Су күтәрелгән чиракта тоткарлык булмыйча гына, зыян китермичә генә төшеп китсен өчен менә юлларны ачып куярга. Шундый эшләр башкарыла. Бордюр ясадым. Тегендә аркылы китми авыл эченә бордюр ясап куйдым мен анда. Монда хәзер аскат чарлат беләсе. Былтырда шулай иттек, быел да инде шулай. Авыл ишендәге юлда күлләүкләр җыела башлаган. Җирлектә су басу куркынычы янаган йортларны барлаганнар. Халык арасында аңлату эшләре үткәргәннәр. Район территориясендә су басу ихтималы булган 175 трак йорт исәпләнә. На водных объектах Нурлатского муниципального района начало... Нурлат районы объектларында су күтәрелү март ахыры апрель башында көтелә. Елдагыча аның катлаулысы Якушкина һәм Киекле авыл җирлекләрендә булырга мөмкин. Су басу ихтималы зур булган 6 трак пункт бар. Алар Киекле, Заречный, Мамык, Тернәс, Яктыкүл, Якушкина һәм Үрнәк авылы янындагы күпер. Мәктәпләр, балалар бакчалары, хастаханәләр, икътисад объектлары, автомобиль юллары су басу ихтималы булган зонага керми. Шулпан метеостанциясенә алынган мәгълүматларга караганда, бу көннәрдә төнлә салкын һава торышы саклана. Алайда су ташуга әзер булып тору комачауламый.